Приходите тут. Достар, һәммәгезне дә телеэкраннар янына якынрак дәшәм. Бүген 150 километрлы елмаюлар, 500 килограммлы көлкеләр көтә сезне. Һәм инде әлегә сәхнә буш, инде сезгә күрсәтеп китәсе килә. Залда ничек икән? Залда инде безнең әкренләп тамашачыларыбыз җыелып маташа. Рәхәтләнеп кәефләрен күтәрергә, рәхәтләнеп көлергә безнең белән бергә булыгыз. Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыру һәм мин Роза Хайруллина белән көлербез, елмаербыз, дуслар. Бүген бит инде юмор шоу. Сез инде бүген рәхәтләнеп көлергә килгәнсез. Шулай рәхәтләнеп көлеп. Сез эшләргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, көлеп кенә. Син интервьюны аласың инде рәхәтләнеп. Гомумән, сез елмайсын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Елмайыр өчен Сез елмайсын өчен менә кеше нишләргә тиеш сезнең каршыда басып торып? берничә кирәкми. Ул эштән шытып чыга. Елмаю. Һаман елмаеп уянасың кояш кебек. Һәм дә көне буе эшли дәвам итә ул. Берни эшләргә кирәкми. Кеше күрсә мин елмаям, кояш күрсәм елмаям. Һәрбер әйбергә елмаямын. Баламы, этме, мәчеме, нәрсә булмасын, елмаямын. Кай вакыт әйтәм инде, бик күп артык елмаям да шикелле күренәм үземә. Әзрәк серьезрак булырга кирәктер инде дигән фикер керә. Яшьтә бит инде шундый, шуңа күрә дә. Ул яшьтә булгач бит инде әзрәк уйлана төшә торган сыйфат кирәктер инде. Елмаю йөздән бер дә китми, шөкранлыга. Шатланып, көлеп, монда безнең Флорида апабыз репетициясын ясарга ашыга. Саумы Мирхан. Привет, ничек хәлләр? Флорида апа, гомумән сезне елмайтыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Мин бер әйбердә эшләтергә дигән, мин гел елмаеп торам да инде. Һәм сез елмайганда бар дөнья балкый. Мин елмаевдан, мин кояш. Рәхмәт. Менә шушындый кояш, сез, ягъни урамнан үтеп барганда, бер төркем кеше сезнең арттан шак көлеп калса, сез нәрсә эшлисез? Күрсеннәр, көлү бәхет бит ул. Мин шатланырмын. Кемнәрдер шул хәтле шат яшиләр, кемгәдер шул хәтле кызык, күңелле. Бәлки алар башка бердән көләләрдер, ягъни үзеңә алырга. Менә төртеп күрсәтеп көлсәләр дә, аны үзеңә алырга түгелдер. Ул бит һәр кешенең үзенең проблемасы бит инде. Күңелендә, йөрәгендә, башындагы тараканнар кайсы якка йөгерәләр, шул яктан күрәләр көлкене. Шуңа күрә миңа төртеп күрсәтеп күрсәләр дә, миннән көләләр дигән сүз түгел әле ул. Аның тараканнары көлдерде. Гомумән, сез елмаясызмы? Менә көнегез башланып китте, димме? Елмаерга тырышам, чөнки мин соңгы вакытны бигрәк тә психология буенча шөгыльләнәм. Һәм инде көнемне Ходай Тәгалә белән аңардан матур көннәр, бөтен ябызга теләп, елмаеп торырга, ике аягымны да бер юлы баскан вакытта елмаерга тырышам. Елмаясы килмәгән вакытта да. Әмма ләкин елмайыла, Аллага шөкер. Флорида апа, менә сезнең тормышыгызда соңгы бер-ике атнада сезне иң ишегезне катырып көлдергән вакыйганы хәтерләргә төшерсәк. Юк, ишем катып көлмәдем ахрысы. Телефоннан сөйләшкәндә. Булды димәк. Булды. Нәрсәдән көлгәнем хәтеремдә түгел, әмма ләкин ял иткәннәрне искә алып, бергә ял иткән кешеләр белән сөйләшкән вакытта, диңгез буйларын искә алып, хәл бетеп көлгәнне истә. Бик кызыклы хәлләр булган иде. Бик кызыклыдыр сезнең тормышыгыз, Флорида апа, чөнки без Instagram чатларынан да карап киләбез. Сез я Шитилдә, сез я Мәскәүдә, сез я Санкт-Петербургта. Сез гомумән үзегезгә бу елны шундый максат куйдыгызмы? Һәр вакыт мин сәяхәт итәм дип. Бу ел гына түгел, мин бик күп еллар сәяхәт итәм. Бу ел бигрәк тә берничә ай төрле якларда яшәп кайтылды. Чөнки Аллага шөкер, вакыт күп хәзер. Яшай вакыт күбәя икән. Вакыт күп, аның бит әле сәяхәт итәргә керемнәре дә, финанс мәсьәләләре бик күп кирәк. Ансын каян табарсыз? Бик күп эшләнде. Мин бу ел менә 31нче ел китте минем сәхнәгә басканга. Башта аякка бастык, фатирында эшләргә, машинасында эшләргә, ничектер җырларны да эшләргә кирәк дип. Эшләп торсам бу вакытны мин ниндидер әйберләр алырга, затлы әйберләр алырга омтылмыйм. Был бар булган керемнәрне туплыйм да бер якка китәм, сәяхәткә күбрәк салсам, миңа яхшырак шикелле. Һәм сезнең артыгызда безнең туган тел телеканал генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы. Хөрмәтле дуслар,
ТТ юмор шоу башланырга берничә минут кына калды һәм инде без тамашачыларның кайфларын белергә ашыгып кына алар янына чыгып интервью алырга булдык. Сез мине беләме, дуслар? Безнең тамашачыларыбыз нинди кайфлы киделәр икән бүгенге безнең концерт программасына хәзер белеп китербез. Саумысыз, хәерле кичләр. Бүгенге концерттан сез нәрсә көтәсез? Елмаерга килдегезме? Тышыр жайтырга. Сез гомумән тормышта еш елмаясызмы? Тырышабыз. Сез елмайганда бар дөнья нәрсә эшли? Шатланалар. Ярый. Сез янәшәгездә елмайган кеше күрсәгез, нәрсә эшлисез? Бөтен кешеләр миңа кушылып йырлый башлыйлар. Сез елмайгандамы? Әйе. Монда дуслар теге ТТ юмор шоу булгач инде әйме безнең шушы шоуны оештырырга зур көчен салган Гөлназ Фахретдинова рәхәтләнеп көлә дә башлады. Гөлназ, нәрсәдән көләсең син шул хат ишин катып? Над твоей прической. Шулай дуслар, минем бүген прическаны күпләр исәпләгәндер. Менә мин аны беләсем, Гөлназ. Менә миңа кеше карасында рәхәтләнеп көлсен өчен шулай эшләттем. Димәк, булып чыккан син көлгәч әйме? Дуслар, шулай сәхнә артында кызык инде ул. Кемдер гримеркада үзен тәртипкә сала, бизәнә төзәнә. Кемгә инде гримеркада урын калмаган, алар инде коридорда бизәнәләр төзәнәләр һәм монда безнең алыштыргысыз креатив Изи Ишат Япаровны бизи. Хәерле кичләр, Кичләр исәннәрмесез? елмаеп дәшәле. Кичләр исәннәрмесез? Бүген бит ТТ юмор шоу, Изи. Матур елмаюларың белән китәр безнең тамашачыларга. Барыгызга да хәерле кичләр. Сез елмайганда бар дөнья? Матурлана, ямләнә. Ох, рәхмәт. Һәр көнне син елмаеп Яктырып яшәйбез. куйбыз. Әле безнең көлкеле аралашулар алда көтә, дуслар. Безнең белән бергә булыгыз. Безнең белән бергә калыгыз. Аман Малахов әйтмешли, не переключаемся, друзья. Пусть говорят. Башта инде шулай җырчыларны әзерләйбез, аннан үзебез чыгып җырлайбыз. Вәт. Син Илюзә, бу үзеңнең прическаңны ничә сәгать әзерләдең? Сәгать дип без бит инде скоростной конкурсниклар булгач тиз генә үзебезне иң беренче әзерләп куйдык инде. Анда безнең кызлар мастерлар аны тагы да бүтән кызларны да матурлай бизәндерә һәм инде мине дә алар кырыйда калдырмады. Туган тел тәкъдим иткән концерт матур булырга тиеш, шәп булырга тиеш. Тик сезнең өчен Туган тел каналы. Тырышабыз. Бу гримеркада ни хәлләр икән, Биби Сарапа? Саумысыз, хәерле кичләр. Хәерле кич. Баядан бирле бизәнәсез, төзәнәсез. Ничек сез? Мин дә яшьләр алдында әдрәк мин дә яшьрәк күренәм дип. Мин бит әле яшь артистка 12-13 ел гына сәхнәлә. 13 ел гына. Әйе. Аңа тиклем 13 елга тиклем эшләп яттыгыз. Не, пив заводты күтәрдем Баймакта. Баймакта Биби Сарапа пив заводны күтәрдем ди. Әйе. 30 ел. Ашыклыйм тамашачыларга, барсы да белсен. 20 елы директор булып эшләдем. Җыр монга кашан ничек теләк уянды? Не, баласактан йырлап килдем инде. Гомер буе йырланым. Гомер буе только әсәем генә ебәрмәне мине нигә. Заһирага сакыргайны. Институт асылгасы, әйе. Закир менән, Закир агай менән 30 елгында йырлаган, 60-20 ел Баймактан монда килеп телевидениене сакырганнар, әсәем ебәрмәне. Димәк, менә сезнең кыскача гына шундый юллар, бит иҗатка тиклем. Әйе. Монда килгәс, Центр народного творчества халык иҗаты үзәгендә зам генеральный директорның урынбасары булып эшләдем. Хәзерге көндә хореографический колледжда балерина, библиотекалы. Менә дуслар, нинди кызыклы мәгълүматлар. Әйе, эшләп тә йөрим, яшәп тә йөрим, халкым менән бергә. Һәм сез һәрвакыт елмаеп яшисезме? Бүген бит безнең ТТ юмор шоу дип атала концертыбызның исеме. Гомумән сез бүген халыкка нәрсә бүләк итәргә килдегез? Мин бүген бөтә йөрәгемне бүләк итәргә килдем. Бөтә моңымды бүләк итәргә килдем. Ни өчен дигәндә, мин әле быелгы гына елда 10 январьда 3 операция үткәрдем. Шуның өчен бүгенге сәхнәгә сыгуым халкым өчен бүләк булыр. Үдем алар өчен эргәһендә торһам, шул сескә булып торулар, алар миңа сескә булып торулар дим. Биби Сарапа, мин сезгә җөмләләрне башлыйммы, ә сез аны тиз генә дәвам итәргә тырышып карагыз. Бу әлбәттә инде елмаю турында. Мин елмайсам, мин елмайһам, дөнья яктыра. Мине елмаю Яшәртә. Мин елмайсам, бар дөнья Яктыра. Мин елмайсын өчен, Мин елмайган өчен бөтәһе елмаярга тиеш. Бөтенесе дә. Димәк, бер генә кешенең елмаю җитми сезгә. Бөтә кешеләр елмаярга тиеш. Елмайган кеше озак яшәй. Димәк, һәр кешегә елмаю. Елмаю бер стакан каймак ашата. Иртәдән башлап мин Мин елмаям, иртәнгә рәхмәт әйтеп, кояшка рәхмәт әйтеп елмаям.
һәм безнең тамашачыларга әйтер теләкләрегез елмаю турында. Бөтәгез дә елмаеп, мотор итеп бер-берегезне яратып яшәгез. Яратып елмаеп яшәгез. Елмаеп яшәгән кеше Худак яшәй. Монда туй күлмәкләре кигән дисәм дә инде Альбина, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, салмагыз. Сезнең менә күлмәгегезгә карап торам да, әйме сез теге кәләш күлмәкләре кебек. Бөтен чынлапта туйыгыздагы күлмәкме? Безнең яңрак кына шәхси концерт булды Уфала һәм анда инде кияүгә сыгырга дигән программа булгайны. Шуның өчендә шунда кияүгә алманлар, бәлки бүген берәйһе мине алыр дип туй күлмәге киеп килдем. Альбина, сез тормышта елмаясызмы? Әлбәттә, мин елмаймын, сыйыр елмайм. Диясен, дөртен әйткәндә. Ә сез елмайсын өчен кешеләр нишләргә тиешләр? Ой, минең эргәмдә тик елмайһын, мин елмайһын өчен бит. Янымда яхшы хәбәр, яхшы кайф менән ыңгай энергетика булһа янымда, мин шул иде. Мин елмаям һәр вакыт. Ә сезнең менә ишегез катып көсен өчен кеше нәрсә сөйләргәме, я булмаса күрсәтергә тиешме? Нигә бармак күрһәтсәң дә? Әйе, исем катып көләргә мөмкин. Бәлки сез безгә берәр шундый үзегезнең тормышыгыздан булган кызыклы хәлне, я булмаса бер анекдот сөйләп китерсез. Менә безнең тамашачыларыбыз да күрсеннәр әле. Альбина Кидиара вот көлдерде дип әйтерлек булсын. Хөрмәтле туганнар, бүген инде менә шул теге тыты йомырына килгәнегез өчен барыгызга рәхмәт, ярамы. Менә монда кызлар күп, теге егетләр килегез, кәләш алып кайтырыгыз, бәлки ярамы. Сәхнә артындагы сәяхәтне без дуслар дәвам итәбез. Һәм монда үзенең чыгышынадыр инде шулай ук, я инде концерт башлануга әзерләнеп тора безнең Мирхат Гайсин. Хәлләр, эй, Мирхат Гайсин дигәч елмая. Ничәмсез? Әй, бүген шунда елмайлы тотышу. Мирхат, менә син һәрбер сорауга шулай рәхәтләнеп елмаеп җавап бирергә тиешләсең ярый. Ай, сезне дә белмәсәм дә елмаеп тик торам. Гомумән син тормышта елмаясың. Булай, рөлдә йөргәндә елмаймыйм. Бер кызыклы. Ә монча кергәндә? Монча кергәндә акырып җырлыйм да, и шуннан кычкырып көләм үземдән. Караваттан егылып төшкән. Караваттан егылып төшкәнем юк, Аллага шөкер. Бердә булмадымы ни? Юк, андый хәл булганы юк. Потому что мин идәндә йоклыйм. Төшәсе юкмы ни? Юк, просто диванда йоклыйм. Эй, диванның тәпиңкисте, короче. Рядом. Да. Так что делайте так. Мой совет. Ey Allah. Şey bitti mi? Buldu mu? Aha, buldu. Buldu da. Buldu. Dostlar, менә шушындай позитив, күңелле көйләр белән безнең ТТ юмор шоу башланды. Елмаюлар, көлүләр, гомумән күңелле илгә сәяхәтне бергәләп башлык. Безнең белән бергә булыгыз, дуслар. Bilmişsin de canı kayımsın mına. Казаннан килеп җиттегез ишек хәлләр. Allah'a şükür samolyot bilen uçtum. Samolyot zor bulgan, mına җитәрлек урын бар анда. Allah'a şükür килеп җиттем. Гомумән бүген бит янә ТТ юмор шоу. Сез бу тамашага нәрсә бүләк итәргә килдегез тамашачыларга? Үземнең ике җырны бүләк итәм. Һәм мине елмаюлар, көлүләр. Елмаймыйм, чөнки тешләрне куйдырмадым әле дә концам. Мин елмайсам, Ни була, а? карале дуслар, монда җавапны әле ишеткән булмаган идем. Минем елмаюым Мирхат Гайсин булышсың әле миңа. Мирхатсыз булмыймын да. Винарис кайтканым әйтәм. Минем елмаюым һәм ул дәвам итәргә тиеши. Әйдә, булыш. Башка Сорауны бир, сорауны. Минем елмаюым дәвам итәргә кирәк. Синең елмаюны. Синеңме? Түгел, менә син. Минең елмаюңмы? Ни була? Бу теге җырдагыша ни була дигән кем? Минем янымда елмайсалар, Ой, йөрәк төп битә. әгәр дә сезнең янәшәгездә бер төркем кешеләр сезнең арттан көлеп калсалар, сез Мин дә алардан көлермен. Ярыймы? елмаю һәр кешегә. Каймак күп итеп алып килә. Мин яратам бит ашарга. Шуңа күрә елмайгач, дип әйтәләр бит инде, елмайсаң 10 минут.
1 kilo smetana bulaydı. Şu an göre min aşarga yaratan smetana. Kübrek yılmayarız. Bu grimyorkada kimdir yılmayıp basıp duram ekan? Hayırlı kеш yigitlar. Hasan Usmanov, Isur Taysin ham Rail Umidbayev. Barliq 32 tishingizni ko'rsatib yilmayingizlar yigitlar. Do'stlar, bu grimyorkaga kelib kirgan bir qotir repetitsiya. Mirxat senga narsa bo'ldi. Men obrazga kiram. Yo'q, sen kamera qora do'stlar. Что-то Mirxatning ko'zlari bilan bugun narsadir net. Menikilar da xunji bu ko'zlar. Azamat abi, sizning hollar nechuk? Siz narsa qobatlisiz что ли? Elbette mana ssenariy o'qib turam. Bu ko'zlikni qo'yan topdingiz? Tanış harflarni ko'rdim-da, shuga aptirab qarab turam. Binaris. Hollar nechuk? Bu tanış harflarni topgan. Men butunlay boshqacha o'qirga bilmayman bitin. Irandirga kerak, Boshqirdistonga kelgan. Как он его? Танзи. Контик конта. Wan kanya usmin wan kan tu wit mat tu di tu atata. Do'stlar, bugun TT Yomur Show bunda har bir grimyorkada shunday qiziqli mezgillarni ko'riga to'g'ri g'ana kelib turadi. Америка, смотри в глаза. Yo'q, bu papaslar teatrga bosh kiymay qolsa. Всем привет, это я, Микки Маус. Микки Маус араке. Привет. Привет. Әлі тоған кімдер болып сөйлеша білесің сен, Раил? Кім мені болып сөйлеші болмайында? Микки Маус, президент Ельцин. Hurmatli do'stlar, mana bu bizning artistlarimizni, jurchilarimizni biz hozir mana shorlar bilan sinab qaragan bo'ldik. Biz hozir bu jurchilarimizga shorlar ilashamiz, oling'iz. Sizga ham sizga. Bu tılsımlı şarlar. Bu şarlar içinde tılsımlı qog'ozlar. Aydak sizdan boshlaymiz, Isur abi. Oh! Nersa o'tdingiz ekan? Rock-and-roll. Rock-and-roll! Kelesi bizning ishimiz Hasan abi. Sizdan endi shor ham endi tılsımlı qog'oz ekan. Shulay yashil ekan bilam, amma lekin içinde tag'in big motor tılsımlı qog'oz. Narsa ekan sizda? Indiski. Hasan abi, bu sizning tashqi qiyofatingizga bek to'g'ri kelib turadi endi. Hindiston. Men Jimmy acha deb turibman endi. Acha Jimmy acha Jimmy acha Jimmy Aytuğan Gayzulenda qip-qizil tusda shor ham endi Aytuğan senda, наверное, вообще Lezginka. Ayda boshqar bizga lezginka Aytuğan. Hurmatli do'stlar, mana har vaqt sahna ortida tug'an til uyushtirgan konsertlarda shunday ta'mli shay ustolari
Һәм инде нинди тәмле баладан балы татлы шәкшәк. Моны безнең Туган тел телеканалының партнерлары Круассан пекарнясына без рәхмәтлебез менә шулай тәмле балы татлы шәкшәкләр пешергәннәр. Һәм минем янымда менә бик тә уңган тәмле пирог. Әйе, Мирхат, ничексең? Шәйтләр тәмлеме безнең? Шәй тәмле. Менә һәм аны авыз итеп карагай. Пока башка артистлар ашап бетергәнче, обычно шулай бит. Концерт башлана, артист сәхнәдә йөри, чыгасың, бернәрсә калмый, ашап бетерәләр. Шәйең тәмлеме? Бу бит безнең шулай Туган тел телеканалының партнеры Туган су. Бу судан Су бигрәк тәмле. Шәй так себе, ну, су тәмле. Туган су. Һәм инде Круассан пекарнясы. Без сезгә үзебезнең шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәрвакыт шундый ризыкларыгыз тәмле булсын. Саумысыз. Саумысыз, хәерле кичә Сәгъдулла абый. Нишләп болай соңлап кына килеп җиттегез? Нормально, 2 сәгать отделениела. Ул күренәме? Күренәме? Бүген сез елмаярга килдегезме? Бутлак рәвештә. Мөнир, хәерле кичләр. Сез бит инде безнең Казаннан килдегез. ТТ юмор шоуга. Әйе, хәерле кичләр, бәйрәмнәр белән. Әйе, үткән бәйрәмнәр белән әле генә килеп җиттем. Тәмле булсын чәйләрегез? Чәйләр эчәбез, ашыйбыз, чәчәкләр, менә бавырсаклар нәрсә генә юк монда, менә бит, әйе. Сез һәрвакыт үзегезне эксклюзив баш киемендә алып килгәнсез. Ләпә, әйе, менә Аллага шөкер, менә бүген миңа тагын бер шәпә бүләк иттеләр. Хәзер инде минем юбилей быел. Бүген бу юбилей була инде, юбилей 100 шляпа минем хәзер гардеробта. Бу бит шундый матур яңалык та безнең ТТ юмор шоу концерты көне. Бүген дуслар. Мөнир Рахмаев. Антенналар шәп бүген. Туган тел телеканалы тамашачылары, Илсур Тайсин сезне хәзер үзенең пародиялары белән шаккаттырмакчы була. Әйдә тыңлап китик әле бергәләп. Исәбез хәерле дуслар. Дус булмаганнар, туганнар, туган булмаганнар, овыйлар, овый булмаганнар, куәтле кызлар, кыз булмаганнар. Менә мин салават килеп җиттем әле ТТ юморга. Бик матур үтә, Аллага шөкер. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сезне кадерле минем диям. Туйган көнең белән котлым җырлар яза бүлеккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, батыр бүген бигрәктә. Бәхетле бул кайгы күрмә, сагышларга уралып. Туган көнең котлы булсын, караңгыда юлалып. Туган көнең котлы булсын, караңгыда юлалып. Туган тел, ТТ юмор шоу. Дуслар, елмайып һәм көлеп яшәгез. Елмайып яшәү бик файдалы ди безнең яшь талантлы өметле җырчыбыз Регина Терекулова. Әйдә, Регина, бергәләшеп матур елмайган безнең Туган тел телеканалы тамашачыларына. Сәгатьтә зәңгәр экранда утырсалар, һәр вакытта көлеп, елмайып яшәгез. Бәлки генә куаныштарга куанып яшәргә ятам. Туган тел, ТТ юмор шоу. Хөрмәтле тамашачылар, менә без бүген шундый матур концертта, юмор шоу, Туган телнең юмор шоу концертында. Ул алып баручылары Лилияна Ирназарова бик шәп. Ул катнашучы артистларыбыз һәр берсен без бик яратабыз. Рәхмәт сезгә шундый концерт оештырганыгыз өчен. Сез тормышта еш елмаясызмы, Альбина ханым? Гел елмайып яшибез без, Роз ханым. धूम मचाने आ गया, रे आ गया, हलवा वाला आ गया, हाँ। Siz гомумән тормышта еш елмаясызмы? Еш елмая тырышам. Бүген концертта нинди эмоциялар аласыз үзегезгә? Бүген әле менә хәзер кызу мәлегенә җитәренә икенче отделениедә исламы көлләргә әзерләнеп кирип бара менә хәзер.
Дуслар, сезнең каршыгызда талантлы иҗади гаилә, Кудусовлар гаиләсе. Илнар, Юлия һәм безнең кечкенә Ринальд. Ринальд, ә син елмаерга яратасың? Покажи свои красивые зубки. Әлбәттә, без кызык яшәйбез, елмаябыз, көлешәбез. Матур яшәйбез. Кызык сүрәт китәсем килә. 1 апрель иде ул. Анда билек каникулга кайттык, нәнә белән Котетегә. Һәм инде алар пельмен эшләп торалар, без бергә пельмен эшләбез. Нәнә әйтә, бар улым магазинга ди, соус, уксус алырсың, нигә өстәлгә Котетей тора. Улым, миңа да бер нәмә кыстырып алып килерсең әле ди. Котетей, ай, тагын нәмә җитте, хәзер кыстырабыз сезгә ди. Мин магазинга киттем, алдым. Соус, уксусларны өйсә алдым, кайттым. Шуннан Котетейне тоже обязательно булмайтын да. Буш бутылка алдым да, су тутырдым да, Котетей как раз муншада иде. Муншага йөгертеп алып бардым. Нәнә күрде мин су тутырганны бутылкага. Кит улым ал әйтмә, ул сантыга ашансаң, сугытта ибәргә может. Мин бардым, муншага керттем дә, мен Котетей әйтәм, сиңа шым гына бирдем әйтәм, алып килдем, Котетейдан яшереп кенә. Күмер алдым да күзгә баяп куйдым, сиңа киттереп Ига килеп керәм, әйтәм, елайым. Нәнә әйтә, суттымы хәшәрәт, суттымы? Мин көлә башладым. Шулай итеп, Котетейне дә алдадым, нәнәне дә алдадым 1 апрельдә. Менә нинди шаян икән без Илнар Кудусов белеп калыгыз, дуслар. Туган тел, юмор, тәтә шоу, елмайыгыз, көлегез. Винарис, менә сез Давай, көләбез, елмаябыз. Көләбез, елмаябыз. Сәлам. Туган тел, ТТ юмор шоу. Винарис, менә сезнең өстегезгә, киемнәрегезгә карап торам да, ул шул хәтлек үзенчәлек. Беренчедән төсе. Онсы, әйдәгез, игътибар итегез, дуслар, менә. Юаншан. Толстячок русча була. Һәм монда инде үзенең исеме Винарис дип язылган. Бу идеяны гомумән шушылай менә җиңнәреңә чигеп чыгуны үзеңләп чыгардың, Винарис? Юк, ансы специально дизайнерлар эшләнгән костюм ул минем. Алар шайхи тегүче безнең модельер ул. Алар шайхи ул шушы костюмны әзерләп миңа ясаган. Винарис, менә мин карап торам да, менә шушы костюм белән мин Болгар милли премиясында 1 урынны алдым. Русча әйтмәле, самый лучший костюм. Костюмыңыз буенча сез 1 урын алдыгыз. Аңлашылды. Винарис, менә мин карап торам, сездә шундый камзуллар, менә мондый камзуллар. Сез бу сезнең стильме или шул теге юаншаны бераз каплыйсыгыз киләме? Ул специально минем өчен чыгарылган стиль. Алар шайхи миңа карап, шундый менә кафтаннар тегә миңа. Һәрберсендә шушындый Винарис юаншан. Юк. Шушы гына. Алла бирсә икенче килгәндә икенче костюмны күрәсез, өченчесендә, дүртенчесендә. Алар миннән күп. Күрәсез әле дуслар. Ярый, Алла бирсә, без сезне киләсе томашларыбызда да көтеп калабыз. Әлегә сез менә үзегезнең тормышыгызда булган бер кызыклы хәлне сөйләп китмәсме икән? Мин үзем тумышы белән Пермь шәһәреннән Куян дигән авылыннан. Сез уйламагыз, куяннар гына түгел, минем шикелле аюлар күп инде. Менә 19 ел элек мин Татарстанга күчтем. Татарстанга күчкәч, Хамдүнә Патимиргалиева группасына эшләргә кердем. 10 ел буе мине Хамдүнә ашатты. Инде хәзер кадерле сез мине ашатырсыз. Ярыймы? Рәхмәт сезгә. Туган тел каналына рәхмәт. Роза, сиңа рәхмәт. Алла бирсә, күрешербез әле. Гүзәл, син тормышта ешмай елмаясыңмы? Көндә. Син күрсәтә ничек син елмаясың безнең тамашачыларга? Менә шулай, Гүзәл Асылбаева елмайса тагы да сулырак, тагы да матуррак булып китә. Шулай бит, дуслар. Гүзәл, әйдә мин сиңа хәзер менә елмаю турында җөмләләр әйтәм, әйме? Син аны дәвам итәргә тырыш. Гүзәл, мин синең исемне әйтәм инде. Мин елмайсам, мин һәрвакыт Әлбәттә матур, әлбәттә яшин Мин елмайсам, мин һәрвакыт матур. Мине елмай тору өчен кешеләр нишләргә тиеш? Якты йөз белән килергә тиешләр, Крама. Мин елмайганда бар дөнья күркәм, якты. Елмаю һәр кешегә дөнья матурлыгын китерә. Шулай менә Гүзәл Асылбаева да сезне һәрвакыт елмаеп, көлеп яшәргә дәшә. Шулай бит, Гүзәл? Әлбәттә. Сәгыйдулла бай егет.
фәрештәләр кешенең артынан алдында артында 5 фәрештә йөри бит инде. Һәм китеп баралар теге шайтан ятаты. Бер мәлешлеме агас төбендә һузылып ята дигән. Ул бит инде кешенән итәргә тиш юлдан аздырырга тиш инде. Шуны карайдар икән. Нишләп эшче ятаң тигез? Менә WhatsApp саккандан бирле эш миңа калманы дип әйтәсең. Jimmy, acha, Jimmy, acha, мұңлы бір жыр болып, кірдің ерегіме, сенің үшін генә, яшемин бер жердә, туган тел, acha, туган тел, тәтті юмор шоу. Мәнер шушы сәхнә артында һәр вакыт сикерә йөрисең ул? Әйе, тормышта да, сәхнәдә дә. Шуны күңелле. Уфа сәхнәләрен кыздырып, рәхәтләнеп, үзеңчә биеп, җырлап, яңа чыгышын тәмамладың. Гомумән син чыгыштан соң һәр вакыт сикереп биегәннән соң ничек итеп көч аласың, ял итәсең? Ничек көч алам инде? Су эчәм дә инде, зәр кенә йөреп алам, киенәм. Һәм инде миңа булырга кирәк, бер үзем булырга. Бер үзем керәм дә гимнастеркага. Хәзер кенә үзем белән яшәм. Менә яшәм әйбәт, молодец, күңелле булды. Әйдә киенәбез дә өйгә барабыз. Менә сәхнәдә төрле кеше, менә тормышта шундый кеше ул. Хәзер күрәсез бит мин шундый тәрбияле малай. Тормышта инде мин әзрәк кенә шундый әйтәләр бит, шундый спокойный кеше мин. Злар белән күрешәм, сюда менә сәхнәгә керсәм, чыксам әйме. Мин ни, шәпә кисәм, мин үзгәрәм. Бар бит ни кино маска шикелле. Менә шулай торып әйе. Менә салсам шляпаны, мин шундый кеше булам. Шляпа белән мин төрле кеше менә, ничектер менә шулай. Икесе дә шыймы менә. Әйе, чөнки әйдә, давай, әйдәгез. Минем микрофоннарга ал хәзер. Менә дуслар. Күбесе әйтә, менә Рахмаевның шляпа астында шәши юк, юк шәши бар. Әйе. Менә шулай киябез дә. Менә хәзер чигит-чигиткәгә ошаганаймы? Настоящий ТТ юмор шоу. Мөнир Рахмаев яңа баш киемендә, яңа образда дисәк тә була. Һәм аңа, сиңа бөтен нәрсә дә килешә, Мөнир. Менә бәлки шляпалар инде миңа күбрәк килешә. Әйе, менә шляпа бу инде мин ни? Син менә берәр тапкыр сәхнәгә шляпасыз чыкканың булдымы? Әйе. Бар шундый хәл, әйттеләр, бу кем? Кая Мөнир? Әйе. Юк, чынлап Мөнир шляпа белән бу Мөнир Рахмаев. Шляпасыз бу Мөнир түгел, бу мачо. Синең өчен шляпа ул сине башкалардан айырып тора торган шундый бер аксессуар. Әйе, шляпаларны мин яратам, чынлап минем шляпалар бик күп. Лилиан айтты, аның 2 ел таман азат булган шляпа, юк чынлап минем хәзер шляпа. Идә инде бер шундый шкаф бар, зур шкаф. Шул шкафта инде минем бөтен шляпалар анда ята. Анда иске шляпалар да бар, яңа шляпалар менә. Ун шляпаны мин киям, теге шляпаларны да әзрәк кенә. Бар яңа шляпалар, бар иске шляпалар. Һәм инде күбесе туган көнгә инде уйлап утыралар нәрсә Мөниргә бүләк итәргә. Күбесе бүләк итә шляпа. Минем төрле шляпалар бар, Мексикадан, Испаниядан куйган шляпалар юк. Таиландтан шляпалар, сомбреролар бик күп шундый. Яни төрле шляпалар бар, шуңа күрә Ола берсе, киләсе клипларда да, киләсе концертларда да шул шляпаларны мин киячәкмен. Мин үзем дип уйлыйм, хәзер ола берсе, быел инде минем 10 ел була ничек сәхнәдә иҗат иткәнмен, һәм инде быел әле миңа 30 яшь тула. Мин котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Һәм инде менә шул юбилей концертлар белән йөрәчәкмен. Һәм инде концертка кергәндә инде холда, залда инде, анда була инде минем шундый выставка язам. Анда була шундый, анда фотолар ясарга була. Минем шляпалар була инде, иске шляпалар. Анда язылачак ничәнче ел бу шляпага. Бәлки кемнең аласы теләк булса, син сатасың алар. Сатам. Әйе. Бу ни аукцион булачак инде, ләкин шундый бәлки. Шакырак кирәк булса, килегез, алыгыз һәм рәхәтләнеп яйтыгыз. Кем алса, шляпаны мин шул кешегә тагын бер бүләк бирәм. Минем шундый
фирменный Мөнир Рахмаев футболкалар бар. Шул мен шундый. Син качан чакырасың соң безне бу юбилей тантанасына? Алла бирсә, менә хәзер яңа сезонда башланыр. Инде бүген хәзер инде бик зур шундый әзерләнү бара. Алла бирсә, киләсе сезонда. ТТ юмор шоу проектының авторы, алай гына да түгел, алып баручысы һәм алып кайтучысы Лилиана Ерназарова. Хәерле кичләр инде сиңа, сине һәр вакытта тапшыруда иң азакта гына тотып була, Лилиана. Безнең бу елгы сезон ул яңалыклар белән бай һәм менә бу ТТ аббревиатурасын без модага кертәсебез килә. ТТ сүзе туган тел белән генә менә ТТ ишетсәң туган тел икәнен аңларга кирәк икәнен без халыкка җиткерәсебез килә. Гомумән яңа проектлар ясасыбыз килә. Елдан-ел аларны кабатлап, үстереп, яңа режиссура, сценарийлар өстендә күп итеп эшләр алып барасы килә. Чөнки нәрсә дисәң дә хәзер 21-нче гасырда яшибез. Яңа технологиялар, яңа уйлар, яңа фикерләр һәм бөтен җирдә яңалык кертергә кирәк. ТТ юмор шоу дигәч, Лилиана, гомумән син үзең тормышта елмаярга көләргә яратасыңмы? Сине көлдерер өчен узак тырышырга кирәкме ул? Мин ул яктан бер караганда тормозрак дисәң, мин кайвакыт кызык булмаган нәрсәдән дә көләргә мөмкинмен, минем настроением булса. Әгәр минем настроением булмаса, монда фильмны бийтсәләр дә мин көлмәскә мөмкин. Ну, азакы вакытта мин үз-үземә установка бирә башладым. Менә дөньяның тирә-ягында белергә кирәк, күрергә кирәк. Менә нәрсә диләр әле теге урыслар әйтәләр бит. Счастье в простом диләр бит. Менә шуңа гади якларны ТТ юмор шоуда да, менә сценарийда шундый ниндидер тонкий юморны җиткездек халыкка һәм алар аны рәхәтләнеп кабул иттеләр шикелле. Лилиана һәм сиңа җөмләләр әйтәм, Әсинаны менә шул елмаюга кагылышлы җөмләләр булган, Әсинаны дәвам итәргә тырыш. Мин елмайсам, бар дөнья яшәрә. Әгәр синең янәшәңдә бер төркем кеше синнән көлеп елмаеп үтеп китсә, синең кырыеңнан син аңа ничек итеп карыйсың? Кыймыйм барсын да. Елмаю гомумән синең өчен? Елмаю, ржаю, көлү. Һәм безнең тамашачыларга син нәрсә телисең? Мен дуслар, Туган тел телеканалы белән, иң мөһиме, Туган тел телеканалы белән калыгыз һәм сер итеп кенә тапшыруын карарга онытмагыз. Һәр җомга кичке сәгать 6-да. Изи, тукта, тамашачылар, бу безнең изи буларак, изи, тукта. Сине кая киттең бу чемоданны тутып? Кайтып бара дисәң, өстеңдә ләнди мәзәк әйберләр. Кайтам ди. Концерт бетте дәме? Концерт бетте, кара. Зал буш. Второй выход дип торам бит. Кеше беткән, чыгып беткән. Син кешене шушындай матур яңа образларыңа шаккатырга яратасың, алаймы? Изи, молодец та инде син. Ну, мин былай да шулай йөрим инде. Бу минем нормальный киемем дип аталай. Кара, өйдә нәрсә бар, шуны киеп караш. Сезгә инде тамашачылар, бүген инде көлке кичәсе булгач, бары тик көлеп, елмаеп яшәгез. Шул теләгем сезгә зур рәхмәт. Амин. Кайтыйм әле. Ярар. Пока, Изи, пока. Менә шулай, дуслар. 3 сәгать ярым тамашачылар көлделәр, җырладылар, биеделәр. Һәм инде бу тамаша һәммәсенең күңелендә бары тик көлкеле, рәхәт, шаян хисләр генә калдыргандыр дигән ышанычта каласы килә. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина һәммәгезгә һәр иртәне елмаюдан башлап, көн буена бер-берегезгә ихлас елмаюлар бүләк итеп, көлеп, шатланып, һәр минуттан бары тик позитив энергия алып яшәүегезне генә телим. Пока-пока.